үтте. Май урталарында без тагын авылга ялга кайттык. Әни белән исәнләштек, чәй эчтек тә урманга киттек. Ямлы яз көнендә ничек өйдә утырасың? Көн буе эчәүләп урманда йөридек. Умырзая җыйдык, кышлар сайравын тыңладык, рәхәтләнеп ял иттек. Түгәрәк аланга барып чыктык, анда тирә-ягына яшь агачлар утырткан идек. Шуларны карадык. Без яшь имәннең төбен йомшартып, яфракларын сөртеп торганда, олы күл ягыннан кинәт кенә калын һәм яңгыраулы аккош тавышы ишетелде. Ял. Үтте. Тикшерәбез. Тагын бер ел үтте. Түгәрәк алан өстеннән тагын яңгырап китте. Тыңладык, рәхәтләнеп, ял иттек. Рәхәтләнеп, ял иттек. Бу шатлыклы хәбәрне тизрәк әти-әниләргә әйтик. Алар да сөенсен дип авылга чаптык. Бу шатлыклы хәбәрне